Хәерле көн, исәнмесез укучылар. Сәнгать әсәрләренең күбесе урта гасырларда барлыкка килгән. Бүген без сезнең белән скульптура, сынлы сәнгать һәм архитектурага тукталып китербез. Илгәреге урта гасыр төзүчеләре күп нәрсәләрне борынгы римлыларның төгәл архитектурасыннан үзләштерә. Һәм шуңа күрә 11-13 гасырларга кадәр төзелешләрне роман кырылмалары дип атыйлар. Роман храмы шыма диярлек стеналы, биек манаралы һәм лаконик бизәкле мәһабәт бина. Бүтән җирендә, гөмбәзләрендә, тәрәзә уемнарында, храмга керү ишекләрендә ярым түгәрәк арка сызыклары кабатлана. Шул ук вакытта роман храмнары мәһабәт булуы белән замокларны хәтерләтә. Һәм чыннан да алар еш кына тирә-юнь халкы өчен сыеныр урын булып хезмәт итә. Шуның белән бергә роман храмы матур уйларга бирелергә һәм гыйбадәт кылырга чакыра. Укучылар, роман храмнары эчке яктан нинди булган икән? Әйдәгез, карап китик. Аның эчке төзелеше дә урта гасырларга хас. Ул 3 яисә 5 нефтан тора. Үзәк неф ян яктагыларыннан күтәрелеп эшләнә. Роман храмы тәре рәвешендә төзелә, үзәгендә пирамида кебек төгәлләнгән манара урнаштырыла. 12-нче гасырдан ирекле шәһәрләрдә сәүдә биналары, цех һәм гильдия җыелышлары үткәрү өчен заллар, хастаханәләр, кунакханәләр төзелә. Ратуша һәм аеруча собор шәһәрнең төп бизәкләре булып тора. 12-15 гасыр биналары соңрак готик кырылмалар дип йөртелә башлый. Хәзер җиңел һәм очлы биек гөмбәз эчке яктан тар, биек колонналар бәйләменә, тышкы яктан бик зур трәк баганаларга һәм тоташтыргыч аркаларга тояна. Заллар иркен, биек һәм якты була. Картиналар уеп ясалган рәсемнәр, барельефлар белән бизәлә. Озак вакытлар дәвамында собор шәһәрнең иң зур бинасы була. Еш кына ул барлык шәһәр халкын сыйдыра ала. Анда гыйбадәт кылып кына калмыйлар. Җыелышлар, дини темаларга тамашалар үткәрәләр, профессорларның лекцияларын тыңлыйлар. Бик зур купшы собор эчендә һәркем аның гүзәллеге һәм мәхәббәтлегенә саклана. Бәйрәм шатлыгы кичерә. Алланың көч-кудрәтен тоя, аңа үзенең уй-фикерләрен һәм хисләрен юнәлдерә. Урта гасырларда скульптура архитектурадан аерылгысыз була һәм нигездә дини темаларга багышлана. Христиан китапларында язылган күренешләрне сүрәтли, дингә ышануны ныгыта һәм тәмук газаплары белән куркыта. Храмнар эчке һәм тышкы яктан Алланы һәм Алла анасын, апостолларны һәм изгеләрне, епископларны, корольләрне гәүдәләндерүче йөзләгән, кайчакта меңләгән рельеф һәм сыннар белән бизәлә. Мәсәлән, Шартр соборында рельефларның исәпләмичә дә 9000-гә якын сын була. Кеше тәненең матурлыгына дан җырлаган антик сәнгатьтән аермалы буларак, урта гасыр рәссамнары кешенең рухи байлыгын, ой һәм хисләрен, киренге эчке дөньясын ачып салырга омтылалар. Кул аяклары тәрегә кадакланган Христос сүрәте храм, монастырь, диндарларның йокы бүлмәсендәге бизәкләрдә төп фигура булып тора. Гыняксызлык һәм газаплар аша килгән бөеклек һәм шәфкатьлелек урта гасырлар сәнгатенең төп фикере менә шул. Алла анасының бик күп сүрәтләре саклана. Аны чын йөрәктән яраталар. Аңа онытылып табыналар. Аны улы Иисус алдында кешеләрне яклаучы итеп күрәләр. Осталар Алла анасын кулларына сабыен тоткан хәлдә сүрәтләгәндә, аңа мәхәббәтнең фидакар көченә дан җырларга омтылалар. Укучылар, әйдәгез, сынлы сәнгать турында сөйләшик. Роман храмының стеналары рәсемнәр белән каплана. Готик соборларның стеналарында
алар өчен урын аз кала. Гаять зур тәрәзәләрне витражлар, төсле пыяла кисәкләреннән эшләнгән һәм кургаш, кыршау белән беркетелгән картиналар яки бизәкләр тутырып тора. Витражлар аша храмга яктылык төшә. Ул колонналарда, гөмбәздә һәм идән ташларында туслы якты шәүләләр тулып уйнаклап, купшылык һәм бәйрәм төсе өсти. Китап миниатюрасы сынлы сәнгатьнең зур казанышы була. Ашык төстәге бик күп рәсемнәр чыгышлары һәм байлыклары буенча төрле булган кешеләрнең бөтен тормышын, ничек киенүләрен һәм чәчләрен ничек йөртүләрен, ничек эшләүләрен, нәрсәгә ышануларын һәм нәрсәдән куркуларын чагылдыра. Атаклы зур хроникалар китабында Меровинглардан башлап 14-нче гасырга кадәрле Франциянең бөтен тарихы картиналарда сурәтләнә. Иң киң таралган миниатюра үрнәге Герцог Берецкий календаре. Ул 15-нче гасыр башында Франциядә эшләп йөргән 3 бертуган лимбурлар тарафыннан иҗат ителгән. Календардагы миниатюралар табигатькә яңаша мөнәсәбәтне чагылдыра. Кешеләрдә аның матурлыгы белән хозурлану теләге уяна. Кешеләрне хезмәттә, ялда, үзара мөнәсәбәттә, табигать белән бәйләнештә сурәтләү, яктылык һәм күләгәдән файдалану китап миниатюрасындагы яңалыклар шундый була. Укучылар, Урта гасырлар сәнгате диелгән темабызның теория өлеше тәмам.